Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 3 октябрь дүшәмбе. Мен Әзәхмәҗанов һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да файдалы тыныч атна теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, алдагы минутта шул турыда кыскача булыр. Октябрь айының 1 дүшәмбесендә халыкара табиблар көнен билгеләп үтәләр. Башкача әйткәндә, бүген бөтен дөнья табибларының бердәмлек көне. Табибларның төп максаты кайсы милләттән булуга карамастан пациентларның сәламәтлеген саклап калу. Бүген халыкара алкоголизмга каршы көрәш көне. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы белдергәнчә, елына 3 миллионнан артык кеше эчкечелектән вафат була. Көннең максаты алкоголь эчемлекләренең зыяны турында мәгълүмат тарату. Бүген халыкара архитекторлар көне. Әлеге һөнәр ияләренә хөрмәт күрсәтү, эшләре белән соклану көне. Халыкара архитекторлар берләшмәсе Бөек Ватан сугышыннан соң шәһәрләрне төзекләндерү өчен оешкан була. ТССРның халык, РСФСРның атказанган артисты Гәүһәр Камаловга 100 ел тулды. Камал театры сәхнәсендә дистәләгән рольләр тудырган, чын мәгънәсендә кабатланмас легендар артистканы без студиябызның кунагы, Татарстанның халык артисты, театр музее мөдире, театр белгече Луара Шакирҗан белән бергәләп искә алырбыз. Хәерле көн, Луара, исәнмесез? Исәнмесез. Менә Гәүһәр Камалова тумышы белән сәхнә өчен туган дип тә әйтсәк була, чөнки ул атаклы артистлар гаиләсеннән. Нәкъ шулай дип әйтергә була, нәкъ менә атаклы Камаллар династиясының бер вәкиләсе ул. Галиәскәр Камалның әтисе Галиәкбәр абзый мөгаен үзенең Галиәскәр улын Габдулла, Габдрахман улларын, Зәйнәп кызын укыткан вакытта аларның ничек тә булса сәүдә юлыннан яки дин юлыннан китүен теләгәндер, ләкин алар барысы да театр юлын сайдылар. Галиәскәр Камалның энесе Габдулла, аны Камал бер дип йөртәләр, менә алар 20нчы елларда татар артистларын җибәрәләр Урта Азияга, милли театрлар оештырырга. Менә шунда Габдулла Камал һәм үзенең бик талантлы хатыны Фатыйма Камалова белән яши башлыйлар. Аларның кызлары Ташкентта туа Гәүһәр апабыз. 100 ел элек. 4 яшендә үк инде ул сәхнәдә Тукайның күбәләк һәм баласын уйный, аңа шаккаталар. Аннан соң инде Оренбур театр сәхнәсендә аңа бер малайны уйнарга туры килгән тәнкыйтьчеләр шаккаталар. Кара, бу нинди туганнан ук артистка дип. Менә шулай итеп, аннан соң алар Казанга күчкәннән соң инде шул 44нче ел килеп җитә. Аңа кадәр әле ул хәрби заводта да эшләп ала, үзенең тормышы бара. Ул инде Мәскәүдәге институтка, татар студиясына укырга китә 44нче елда. Анда инде мәгълүм булганча бик күп күренекле кешеләрнең балалары укый, Нәкый Сәмбәт Фразат абый, анда Әсфәндиярова, әнисе артистка, Уральская шулай ук артист гаиләсеннән, Камская, аның улы Дилүс Ильясов. Менә шундый бик матур студия. Ул институтның тарихында һаман да аларны сөйлиләр. Шунда үзенең кем нәселеннән икәнен бик яхшы белеп укый, әнисе дә әйтеп җибәрә аңа, тап төшерә күрмә дип. Ул старостада була, ул курста 5кә генә укый. Кыскасы, менә шундый искиткеч таныклы, танылган Бибиков, Пыжова дигән бу исемнәр инде әлбәттә безгә, сезгә бер нәрсә сөйләмәсә дә, заманының иң әйбәт педагогларыннан белем алып алар Казанга кайталар. Диплом спектакле турында да әйтеп китәсем килә. Нәкъ менә Гәүһәр апа курста булганга күрә мөгаен алар, укытучылар алалар Горькийның Васса Железнова дигән әсәрен, һәм ул анда төп рольне Вассын уйный. Васса Железнова дигәч инде бу артистка турында күз алырга мөмкин. Ул шундый көчле, ихтиярлы, шундый гаиләсен тотып тора торган, мөстәкыйль пароход компаниясының башлыгы. Менә шундыйны уйный ала япеш студентка. Аны хәтта профессионалларга ул бик катлаулы образ санала. Аннан алар Казанга кайталар. Башта яшь тамашачылар театрында 1 ел һәм 50нче елдан башлап Гәүһәр Камалова Камал театрында абысының
абзые була инде, әтисенең, абысының театрында эшли башлый. Әйе, менә шуны да әйтергә кирәктер. Аны бер генә амплуа актриса дип әйтергә мөмкин түгел. Чөнки ул зур осталык белән драматик рольләрендә башкара, комедия рольләрендә шул кадәр зур осталык белән башкара. Әйе, менә бу инде артист буларак аның искиткеч кабатланмас таланты турында сөйлим. Менә шушы Васа Железновадан соң Горькийның күп кенә әсәрләрендә уйный ул. Һәм ул 60-нчы елларда менә телевидениедан булган иде. Шыңгыз Айтматовның Анам кыры дигән әсәрендә төп ана ролен Тулганайны уйнады ул. 3 баласын ирен сугышта югалткан, җир белән шулай диалоглар алып барган. Шушы әле мин дә хәтерлим, мәктәп елларында идем. Бик күп хатлар, хәтта музейда да саклана. Рәхмәт уку, соклану, ул бөтен аналарның фаҗигасын үз эченә алган бер шундый зур образ тудырды. Инде уйларга мөмкин булыр иде, ул менә шушындый драматик, кичерешле, психологик, трагик хәтта рольләрне уйнау остасы дип әйме. Әмма шул 60-нчы елларда Рифкат Айбекчәнтәев куя башлый төрле спектакльләр, беренче мәхәббәттә дә ул катнаша, һәм менә күк капысы ачылса дигән Вадивиль. Җыр, бию. Һәм шунда безнең Гәүһәр апабыз, уйлап карагыз, менә шундый фаҗигаи рольдән ул уйный. Дәрте ташып торган, иреннән айрылган, бик кызларга ошарга тырышып, бантикларда куйган, чәченә менә шундый биеп, җырлап. Һәм шуннан инде аның менә шушы диапазоны турында сөйли башлар, аңа бик күп комик рольләрдә уйнарга туры килә. Мин тагын аның бер-ике ролен әйтеп китәсем килә, алар йөзләгән әлбәттә, санап бетерерлек түгел, менә шу диапазоны турында. Менә мәсәлән, Әрем тел Сабира, татар хатыны ниләр күрми, Галимҗан Ибраһимовның бар бит инде, мәгълүм. Шундый усал инде Сабира, кайнана, менә бер балай гына чыгып утыра иде, ул күз карашыннан да куркырлык. Һәм менә шул ук Гәүһәр Камалова әни килде дә Шәриф Хөсәйновның Фатыр хуҗабикәсе Зөләйха дигән бер хатынны уйный. Әле карап киттек, менә күрсәтләр. Анда инде ул киң күңелле, кешеләр өчен бөтен үзен багышлаган, шәфкать туташы, ярдәмчел, олы йөрәкле, менә гаҗәеп киң диапазон, бер-берсенә шундый капма-каршы рольләр тудыра алган артистка иде. Һәм мин бик үземне бәхетле саныйм, шушы Камаллар династиясының бер соңгы вәкиләсе булган Гәүһәр апаны сәхнәдә шактый гына рольләрендә күреп калдым. Әйе. Менә күп кенә артистлар аны күргәннәр, аның белән бергә эшләгәннәр, аны җылы хисләр белән искә алалар. Алар арасында Равил абый Шәрәфиев та булай бар. Ул менә булай дип яза. Гәүһәр Камалова минем өчен үрнәк иде ди. Аурый, сулап театрга килә. Сәхнәгә чыга, ут йыртып йөри, бии, сәхнәдән чыга, сулап инә, кайтып китә. Бер вакытта да авыруын күрсәтмәде ди. Менә Гәүһәр апа белән Равил абыйның бергә уйнаган спектакльдән өзек саклана безнең телевидениедә. Әйдәгез шуны бергәләп карап китик әле. Рәхәтләнеп. Ой, юк. Ялварып сорыйм. Миннән бер дә үтенмәгез. Мин бирегә сезнең йөрәгегезне кысыктырыр өчен, яки тагы да начаррагы үз йөрәгемнең тынычлыгын бозар өчен килмәдем. Ләкин ул минем борчакка кургаш ядрәләр белән җавап бирә. Сак булыгыз, туташ! Мондый аяусызлык иң тугры, иң ялкынлы гашыкны үзегездән мәңгегә яшәргә мәҗбүр итәчәк. Әйтик, менә минем кебек гашыкны да. Ант итеп әйтәм, минем атакага бер нинди крепостьтә түзмәс. О, әфәндем, сез үз талабыгызда шундый нык, минем хәтта карышырга батырчылыгым җитми. Дошман икеләнә, тырышлыкны арттыра төшик. Ант итеп әйтәм, туташ, сезнең бу күнегез бик юмарт бүләкләнәчәк. Тәҗрибәле сугышчыга һәм чын ир кешегә ышаныгыз. Сез гомерегездә татмаган ләззәтләрне минем белән татыячаксыз. Сезнең егетлегезгә мин ышанганнан ышана барам. Һәм йөрәгемне ачып салу оят булса да, мин сезгә әйтергә тиешмен. Мин күнми булдыра алмыйм. Туташ, капитан Перец, сезнең кулыгыз. Адам куркырлык гарип булып чыкса нишләрмен? Ул вакытта никадәр порыгым юк карам була бит.
Гәүһәр апа менә тормыштан инде иде. Аның холкышыннан да менә шундый ныклы кеше идеме? Әйе, ул бераз кырысрак та күренә иде, ләкин мин аны бик хөрмәт итә идем. Чөнки ул гадел, туры сүзле. Кайберәүләр аны яратып та бетермәделәр бугай шуңа күрә. Һәм әле беләсезме, ул менә шундый талант иясе, нәкъ менә шул холкы аркасындадыр мөгаен бер заманда кыскартуга дучар була. Театрдан аны актерлар составыннан җибәрәләр. Ул аннан соң режиссер ярдәмчесе булып, ләкин менә Гәүһәр апага шундый зур талант белән бергә Аллаһ Тәгалә бик көрәшче рухы биргән. Ул шундый ихтиярлык, көчле рухлы иде һәм ул барыбер дә хатлар яза, тегендә бара, монда бара. Гитистан килгән характеристикаларны күрсәтеп, менә үзенең урынын яулап ала, сәхнә түрендәге урынын. Бәлки менә шушы югалтулар, шушы авырлыклар да аңа тәэсир итми калмагандыр, әлбәттә. Стресс дигән нәрсә бар бит ул. Яшь вакытта беренче гаиләдә баласын югалта, мин ничкәлекләрен белмим. Аннан соң инде менә ир бирмәк, җан бирмәк диләр, әйме. Алар бергә укыган Дилүс Ильясов белән бергә гаилә корып, бергә яшәделәр, ләкин аннан соң шул ук театр труппасында башка гаилә корды Дилүс абый. Менә шуларга түзү. Аннан соң менә шушы кыскарту дигән нәрсәләр, алар барысы да аның шикәр авыруы белән авырып 68 яшьтә, яшь бит инде ул, әйе, бу дөньядан китүенә сәбәпче булдылар, шулай дип ышанам мин. Ләкин аның рухы, минемчә, безнең театрда яши Камаллар рухы, беләсезме, менә бер кызык кына тагын вакыйга. Аның шәһәр уртасындагы фатирын миңа бирделәр. 90-нчы еллар берәй-бердә юк, өеннән алып бетергәннәр иде, аның бары тик аның портреты элеп тора иде. Мин әйтәм, торсын, Гәүһәр апаны мин бик ярата идем дип шулай торды ул. Һәм мин бу өйгә урнашканнан соң зиратка барып, дұғалар қылып қайттым аның қабірінде. Һәм білесің, шул кешіне менә көтмәгәндә әкрен генә анда гитара тора иде, шул гитара кылына кагылып кына бу үзелеп төште. Нык бауда торган портрет. Минем күрше апа Рәшида абыстайның кайын сеңлесе иде, ул әйтә, син аны кабат элмә инде ди, ул ди рухы шат китеп барды, риза булып ди. Әйе, шулай итеп менә аның рухы барыбер ул менә нинди генә кызык вакыйгалар белән дә булай да Камаллар рухы, Камал театр, без аларны онытмыйбыз, біз аларны сагынабыз. Андый артисткалар, ул бит менә Рауил абый дөрес әйтә, ах-вах килеп, авырып килеп керә иде. Ул турыда Фирдәүс Хәйруллинаның истәлегендә дә бар. Сәхнәдә бий дә, җырлый да, уйламассың да. Аннан соң тагын Фирдәүс Хәйруллинаның истәлегендә шундый бер ни бар, урын бар. Дилүс абый көтмәгәндә яшьли үлеп китә бит ул. Бу вакытта безнең артистлар Чаллыда гастрольдә булалар. Фирдәүс Гәүһәр Камалова белән бер бүлмәдә була. Шушы хәбәрне ишеткәч ди, кич белән матур күлмәкләрен киде, караватка утырды. Мин йокыга киттем төн. Иртә белән уяндым, шул ук урынында шул кеш утырып тора Гәүһәр апа дип. Менә мәхәббәт, тормыш, үзенең бөтен гомерен күздән кичергәндер инде, белгән дугаларын укыгандыр бәлки Дилүс абыйга. Менә шундый каршылыклар белән яшәгән, бик талантлы гаиләдә туып, бик талантлы булып безнең театр тарихын байыткан Гәүһәр апабызның рухы шат булсын дибез инде бүген. Шулай булсын. Менә Гөлсем ханым Исәнгулова да шулай ук Гәүһәр апа турында матурына хатирәләр саклый икән. Менә шунда карап китсәк. Бер заманны Прозат Исәнбәт Галиәскәр Камалның банкротын музыкаль әйбер итеп эшләде. Анда барсы да, теге эшчеләр дә, ялчылар да, җырлыйлар да, бийләр дә. Гәүһәр Камаловага бер эпизод бәләкәй генә. Бер көнне Прозат Накыйшанда без 5-6 кеше тагын утырабыз. Бу чыкты да, каралып Прозат ди. Барсы да бийләр дә, җырлыйлар да, бийләр дә, ә мин генә биймим ди. Прозат Накыйш кычкырып көлә белмәй, пых итеп көлде дә, безгә карап инде барыбызга да нәрсә ди? Бийсең киләмени? Килә ди. Жарар алайса, бирсең диде инде. Кайнаткан тамыр эсселәр, шәпкәдә алар хәле.
Гәүһәр апа Камалның чыннан да рухы бүген шаттыр дип ышанып каласыбыз килә. Бер генә соравым бар. Бүгенге көндә менә аның кебек исемнәрен әйтмәсәгез дә дәвамчылар бармы? Менә шу аның кебек эшли торганнар менә бер хәрәкәтсез күз белән генә уйный торган актрисалар. Мин бөтен артистларыбызны яратам, әмма ләкин кабатланмас дип әйтәсем килә Гәүһәр апаны һәм әле бит ул театрда гына түгел, үзенең династиясында бик күп туган тумачалары арасында да менә соңгы вәкиләсе. Театр юлыннан китүчеләр башка юк, алар чынлап та ниндидер бер олы талантка ия булган нәсел булган инде бу Камаллар династиясы. Әйе. Сезгә бик зур рәхмәт. Шундый матур хатирәләр белән уртаклашканыгыз өчен уңышлар телибез сезгә. Артистларыбызны арабызда булмаганнар шулай һаман искә төшереп торасы, моның өчен аерым бер рәхмәт әйтәсе килә. Театр әһелләренә, шәхсән үзегезгә. Көтеп калабыз сезне һәр вакытта да, көнегез матур үтсен. Рәхмәт сезгә дә шулай ук. Тапшырубызны инде без телевидение фондында сакланган "Күп капусы ачылса" спектаклене иззик белән тәмамларга булдык. Рольләрдә Гәүһәр Камалова һәм Рифкат Бикшантаев. Мин Азак Мәҗанов сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән имин булыгыз. Тик сине генә сөям. Бир кулыңны күгәрченем, сөярлек булсаң гына. Гомерлеккә үземнеке, сөярлек булсаң гына. Мәкбулымны арысланым, сүрелмәс булсаң гына. Ал чәчәктән гөл чәчәккә, үрелмәс булсаң гына.